Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 30 апрель җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак сюжетлар хакында кыскача. Язы барның җирдә җыры булыр. Язлар бирде сине бу җиргә. Райондашларыбыз Габдулла Тукайның туган көнен билгеләп узды. 9 май җиңүнең 76 еллыгы якынлашкан көннәрдә ветераннар тәбрикләнә. Язгы яңарыш өмәләрдән башлана. Битараф булмаучы халык зиратларны чистарта. Бар шундый һөнәр. Бу эштә минутлар түгел, ә секундлар хәл итә. Бүген янгын сүндерүчеләр һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Татар милләтенең сөекле шагыйре Габдулла Тукайның тууына 135 ел тулу уңаеннан Казанда һәм илебезнең башка шәһәрләрендә, чит илләрдә шагыйрьнең иҗатына багышланган чаралар уздырылды. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре нәниләрне театральләштерелгән тамаша белән сөендерде. Күңелле чараны безнең иҗат төркемендә тамаша кылды. Күңелемдә балкый маяк булып, Тукай моңы, Тукай сүзләре. Әлеге шигъри юллар милләтебез яшәгәндә бер кайчанда әһәмиятен югалтмас. Яраткан шагыйребезнең туган көнендә район мәдәният йорты нәниләрне кочак җәеп каршы алды. Район үзәк китапханәсе тарафыннан бай эчтәлекле күргәзмә оештырылган. Безнең Саба район китапханәсендә бу чарада актив катнаша. Без балаларга китап күргәзмәсе һәм инде китап Габдулла Тукайның тормышын чагылдырган китаплардан торган күргәзмә эшләдек. Күргәзмә белән балалар таныштырылды. Аларга Тукайның иҗаты һәм тормыш юлы турында мәгълүмат бирелде. Тамаша залы балалар бакчаларына йөрүчеләр һәм кече яшьтәге мәктәп балалары белән шыгрым тулы. Тиз арада Тукай шигырьләрен сөйләргә чират та тезелде. Әйдәле мутлай, иранси, орта аягың белән тор, алга, утыр утыр, тез утыр, яхшы утыр. Нигә запусың булай син? Мин әле бик үз кына интонга, Говоря, что юг, кирак, мин, иран, униформе, туанаса, шейкне, эссе havada, мин сюда куйнам, шешретем, езем, ним шумам, бошым белем, суны сезем, bir вакыт китем дигәндә, төште күзем басмага, карасам, бер куркыныч хатын тора басмада, төнгә каршы ялтырый, кулындагы алтын торак, шул торак берлән утыра, тузгыган чәчем торак. Тукайга ияреп, Әдилә Гәрәеваның әбисе Гамилә апа да су анасы турында шигырь иҗат иткән. Су анасы кайткан дип күргәннәр бит самада, су кыйнып ятты бит торгына бер басмада. Кулларында алтын тора, чәчен тарыма турлап, кулларына көзгө тоткан тора икән аптырап. Су анасын күргән кеше орда аптырап калган. Бу 26 апрель дөрес түгел, ялган. Районыбызның мәдәният хезмәткәрләре Тукайның Кәҗә белән Сарык әкиятенә нигезләнеп, Илгиз Зәйниев сәхнәләштергән спектакльне күрсәттеләр. Районның мәдәният бүлеге җитәкчесе Тукай көненең мондый зур масштабта беренче тапкыр үткәрелүе хакында әйтте. Бик шагыйрыбыз Габдулла Тукайның әсәрләре бәттә бик матур, истәлекле, менә шушыны буыннан буынга яшьләргә, балаларга күчереп бирү максатыннан безнең бүген район мәдәният йортында шушындый зур чара оештырылды. Әкият сәхнәләштерелде. Моның төп максаты бары тик балаларны шушы әкият эченә алып кереп күрсәтү. Узак еллар мәдәният өлкәсендә хезмәт куючы Хәниф Тимербаев әлеге спектакльдә бабай ролен башкара. Быел милләтләр дуслыгы елында, туган телләр елында инде безнең максат итеп куйдык, шушы Тукай әкият аша, башка әкиятләр аша балаларны әкият дөньясына алып кереп итеп, туган телебезгә менә Тукайның иҗатына мәхәббәт тәрбияләү инде. Алар инде менә шу әкиятне караганнан соң туктап Тукай бабай бик кызык язган икән бит. Аның бүтән әсәрләре дә бар бит. Барыгы библиотека кызык булыр, укыйга дип менә үзләренә үзләре кереп бит. Безнең бүтән максат менә шул мәдәният хезмәткәрләренең инде. Чара сабыйлар күңеленә бик хуш килде. Өлкәннәр дә канәгать. Искә алу чарасын ел сайын булдырырга кирәктер дип саныйм, чөнки балаларыбыз шушы ана телебез белән, туган телебез белән үскәндә генә тәрбияви чаралары күреп, тәртипле, акыллы булып үсәләр дип саныйм. Һәм инде бик зур рәхмәт әйтәс килә
мәдәният хезмәткәрләренә шундый матур әкият оештырдылар. Без бүген үзебез дә балаларыбыз белән икенче кечкенәләр төркеме белән бакчабызда Габдулла Тукайны искә алу кичәсе уздырып үттек. Еллар дәвамында төрле форматта үткәрелеп килүче Тукай көне яшь буынны тәрбияләүдә мөһим урын алып тора. Без инде ышанабыз, шушының белән Габдулла Тукайга мәхәббәт тә артыр. Үзебезнең бөек шагыйребезгә, язучыбызга һәм инде әлбәттә алар аннары шушы әкиятнең эченә кирип киткәннән соң китапханәләргә йөреп, аның әсәрләре белән дә таныша башларлар дип ышанып калабыз. Тукай мирасы яшәгәндә милләтебез дә яшәр. Татар халкы милләт булып яшәгәндә Тукай да яшәячәк. Габдулла Тукайның туган көненә багышланган күп төрле бәйрәм чараларының берсе Дулкын радиосында да оештырылды. Китапханәчеләр Тукай иҗаты турында районыбыз мәктәпләрендә белем алучы егет-кызлар шагыйрьнең шигырьләрен туры эфирда халыкка сөйләде. Елның бер генә көнендә булса да без шагыйрь яшәгән чорга кире әйләнеп кайтабыз һәм аның үлемсез иҗатын искә төшереп хәтерләребездә яңартабыз. Бу көн Дулкын радиосында да зур бәйрәм көненә әверелде. Тукай аның иҗаты турында шигырьләрен радио тыңлаучыга сөйләү, милләтебезне хөрмәт итү, туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләү һәм әлбәттә кунаклар чыгышы бәйрәм рухын тагы да күтәрә. Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасында Тукай туган көн аерым әһәмияткә ия. Бу хакта китапханәчеләр туры эфирда тыңлаучылар хузурына да җиткерде. Шагыйрь тормышына кагылышлы кайбер яңалыклар белән уртаклаштылар. Балаларның, яшьләрнең Тукайыбызны белеп үсүе шатландыра ди алар. Апрель безнең Тукай айлыгы. Инде ул шуңа күрә Тукай айлыгы дип игълан иттек һәм һәр көнендә безнең Саба китапханәсенең Instagram битендә Тукай шигырьләрен укыдык. Бу үзе безчә инде аның иҗатын тагын да халыкка якынайту, тагын да аны искә төшерү, кабатлау мәгънәсендә килеп чыкты. Һәм инде безнең бик матур бер проектыбыз бар, ул китап сүзе керсен күңелгә дип атала. Тукай шигырендәге иң матур мәгънәле өзекләрне без шулай ук ел әйләнәсендә, ел дәвамында аны урнаштырып бардык. Һәм менә иң кызыклы бер матур проектыбыз безнең Тукай музее белән бәйле, ул Кырлайдагы музее белән без хезмәттәшлек итәбез. Олар ярдәме белән без иң кызыклы сорауларны җыйнап, балалар белән Тукайның иҗатын, тормыш юлын өйрәнеп, үзебездә уйыны форматында инде мен кулыма китап алам, әдәби интеллектуаль уйынын үткәрдек. Укучылар чынлап та Тукай турында бик күп беләләр, бик күп кызыксындылар, изләнделәр. Яңа китаплар чыгып тора. Менә әле без инде Марат Амирхановның үзен чакыру уе белән, хыялы белән яшибез. Аның Биби Мәмдүдә китабы безне Тукай иҗатындагы, тормышындагы кайбер яңалыкларны ачты хәтта. Шагыйрь күңелендә кыш булмый да кар яумый. Җырлый үләрмен үлгәндә дә. Дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәрбез, сез каласыз дип җырлармын. Җәсәдемне туфрак берлә күмгәндә дә. Милләтебез йөзе булган шагыйрьнең тормыш юлы, иҗаты, балалар тәрбияләүдә роле зур. Тукай иҗатына мәхәббәт нәни чакта ук инде гаиләләребездә аның төрле әкиятләрен тыңлап үсүдән башлана. Саба гимназиясе укучылары исә радиода шагыйрьнең үз шигырьләрендә, хәтта үзләре иҗат иткән шигырьләрне дә укыдылар. Шунысы әһәмиятле, алар Тукай кавымыннан булганлыкларын белеп үсәләр. Бәхетле шул баладыр, кайсы дәресенә күңел бирсә, мөгаллимне улуг күрсә, белергә кушканын белсә, сабакка суңа калмаса, бурылмый барса уң-сулга, уенга салмаса ихлас, менә бәхтәнең шунда, кешеләргә әйтеп шәфкать, үзеннән зурга юл бирсә, бәхетсезләрне кимсетми, егылганнарга кул бирсә. Анам теле татар теле, борынгы Тукай теле. Иң тәүге сүзләремне дә туган телендә әйттем. Татар телендә укыймын мин, әкият, шигырьләр. Нинди матур, затлы тел дип, көндә сиңа баш иям. Ә менә Аиша һәм София Камуловалар өчен таҗик теле дә туган тел. Алар гаиләсендә ике телгә дә мәхәббәт тәрбияләнә. Ике милләтнең дә матур традицияләре яшь буынга өйрәтелә. Илем дә бар, җирем дә бар, телем дә бар минем. Туган телем, таҗик телем, Таҗикистан илем минем. Туган җирем, үскән җирем, Татарстан туган илем. Таҗик теле кебек якын, бик яраткан татар телем. Габдулла Тукай 1886 елның 26 апрелендә туган. Ул бик яшьли ятим кала, төрле кешеләр тәрбиясендә яши. Кичкенәдән үк шигырьләр укырга яраткан. Кичкенә Апош үзе дә Габдулла Тукай дигән бөек шагыйрьгә әверелә. Ул бик күп шигырьләр язган, әкиятләр дә язган. Без хәзер дә аның әкиятләрен укыйбыз. Су анасы Шүрәле, Кәҗә белән Сары һәм икенчеләр. Габдулла Тукай милли моңлар.
ишеттім мен кеше, біреу жырлый, шың бізніңше, матур, милли кей, бошқа келе уйлар, түрлі-түрлі, әлле нинди зорлы, мұңлы кей. Үзіліп кіне әйтіп бире, тотар көңілі нилер сізгенен, мескін болып тұрған 300 елда тәқдир бізне нишек изгенен. Күпмі михнет шеккен бізнен халық, күпмі көз ешлері түгілген, милли хислер білен йонқынланып, сызылып шыға көңілінен. Хойран болып жырына тыңлап тұрдым, тошлап түбен дүния уйларын, күз олдымда көрген тесле болдым, бұлғар һәм оғыдел бұйларын. Түзі олмадым, бордым жырлаушыға, дедім, қардеш, бұкей, ненді кей? Жауабында милләттәші миңа, бұкей бұла, деді, әлі кей. Ауыр тормышта үсеп, аз гына гомере эчендә милләтенә әйтеп бетергесез зур хезмәт күрсәтеп, бүгенге көнгәчә күңелләребездә тарихта яшәгән Габдулла Тукайның язмышы һәркем өчен гыйбрәтле, ә аның әдәбиятыбыз, телебез үсешенә керткән өлеше хәзерге заманда да зур әһәмияткә ия. Габдулла Тукайның туган көне һәр татар кешесе өчен газиз кадерле. Бу көнне үткәрелгән күп төрле чаралар да шул турыда сөйли. Районыбыз яшьләре исә Саба гимназиясында диктант язды. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган диктантны Саба муниципаль район советы каршындагы яшьләр парламенты үткәрде. Әлеге чараның максаты туган телләрне, халыкларның мәдәниятен, традицияларын саклау һәм үстерүгә өлеш кертү. Шулай ук бөек шагыйрь Тукай мирасын саклау. Саба районындагы яшьләр парламенты күп юнәлештә актив эшчәнлек алып бара. 26 апрель көнне диктант яздыруда алдан ук планга кертелә. Бу әлбәттә идея безнең инде утырышта барлыкка килде. Безнең 25 февраль көнне яшьләр парламентының икенче утырышы булды. Һәм инде без бу идея белән чыктык та, һәм инде 26 апрель көнне без яшьләрнең инициативасы белән шушы яраны уздырырга булдык. Без бүген Габдулла Тукайның 135 еллыгы икәнен беләбез барыбыз да, шулай бит. Бу әлбәттә шушы юнәлешкә дә багышлана, һәм инде әлбәттә безнең 2020 ел Татарстан Республикасында президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миннеханов тарафыннан тәкъдим ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан да оештырыла. Саба гимназиясына диктант язу үзләренең белемнәрен сынап карау өчен районыбызның иң актив яшьләре килгән иде. Шуларның берсе Шәмәрдән лицейның 10нчы сыйныф укучысы Азира Минхажева. Ул күп еллар инде татар теле һәм әдәбияты фәннәреннән олимпиадаларда катнаша, җиңүләр яулый. Үзенең һәм укытучысының тырышлыгы, гаиләсенең ярдәме аңа телләр өйрәнүдә ярдәм итә. Мин 7нче класстан бирле татар әдәбиятыннан олимпиадага катнашам. Быелны бик зур уңыш булды. Международный халыкара олимпиадада призлы урын алдым. Минем укытучым Резида Агзамовна. Мин аның белән инде 6нчы класстан бирле укыйм. Татар әдәбияты өйрәнәм. Ул минем шушы фәнгә мәхәббәтен тудырды. Диктант язу башланганчы аудиториядагылар бергәләшеп туган тел җырын башкардылар. Диктант текст итеп шагыйрь Габдулла Тукайның исемдә калганнар автобиографик әсәреннән үзек сайлап алынган иде. Катнашучылар аны татар һәм рус телләрендә яздылар. Соңыннан исә сораштыруда катнашып, туган телләр буенча үз фикерләрен белдерделәр. Бийик Ватан сугышы ветераннарына, тыл хезмәтчәннәренә һәм сугыш тылларына 9 май җиңү көне алдыннан зур хөрмәт күрсәтелә. Шушы көннәрдә районыбызда яшәүче ветераннарга президентыбыз Рөстәм Миңнехановның котлаулары килеп иреште. Тәбрикләүләрне шәһәр һәм авыл җирлекләре башлыклары һәр ветеранның өенә барып үзләре тапшыралар. Дәүләт район җитәкчелеге исеменнән җылы теләкләрен җиткерәләр. Галапа, ни хәлләрең бар? Күрешик. Seni yakınlaşıp birleşe büyük җиңү bayramı белән. Sana исәнлек, саулык, тазалык, байлык, озын гомер, тагы да шушы без байрам белән котлап килергә язсын. Монсы президентыбызның котлавы, Татарстан президентыбызның. Монсы
Кішкіне гына күштенәш. Рәхмәт сезгә. Галина Махмутова кунаклар көтмәсә дә аларның килүенә бик шат иде. Җиңү көне якынлашканда сугыш чоры баласы буларак та, сугыш ветеранының тол хатыны буларак та ул вакытта күргән михнәтләре аның елда яңара. Бүген аңа 81 яшь. Я вышла замуж рано. У меня 3 детишек. Сын военный, муж военный, зять военный, венгер. Все у меня военные. В Казани военный учился в училище, а потом академии военной кончал венгер. Сын у меня майор в Архангельске, хазар так и живет в Архангельске. Вот, муж умер, офицер был. Все нормально. Я работал в общепите 30 лет. Кушать ничего не было, хлебушка не было. Очень плохо был, хазар всегда вспоминали. Тормыш иптәше Фазылҗан абый фронт сызыкларын исән-имин кичеп кайтып, фотограф булып хезмәт куя. 17 ел элек вафат булган. Он воевал, он раненый, это пожизненно у него есть справка. Он раненый в правую руку был. Это воевал, он офицер был. Буш вакытларында Галина Түти шигырьләр дә яза. Училище окончил, стал военным, был стройный, аккуратный ты всегда. Никогда меня ты не обидел, плохого слова мне ты не сказал. За все тебе я благодарна, что в жизни ты мне помогал. Писал мне письма, дарил подарки, посылки слал и поздравлял меня. Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хасанов һәм район ветераннар советы рәисе Фәнил Ильясовлар президент күчтәнәчен байлар сабасында яшәүче Роза апа Шәрәфиевага да тапшырдылар. Бәйрәмгә җитте, белгән кешеләр дә бар, барыгызны да күрәсем килә. 94 яше белән баручы Роза апа Симет авылына 43 елда укытучы булып кайта һәм шунда Габдрахман абыйга кияүгә чыгып төпләнеп кала. Узак еллар почта тарата. Бабай сугышка киткәч, әни балаларның бөтенесендә окоп казырга ала башлаганнар, олырак кызларны. Шуннан әби әйткән инде, бөтенегезне окоп казып бетерер хәлем юк инде, кызым син педучилищега бар дип. Бик авыр булса да тырышырбыз дип. Әни шулай дип Арча педучилищесына барып, аны бетерә алмаган ул. Укытучылар җитмәгәч, соңгы курста яхшырак укыганнарны җыеп алып, районнарга распределять иткәннәр. Без әнине җибәргәннәр инде шушы Саба районы Түбән Симет авылына. Әтиләре Габдрахман абый Берлинга кадәр барып җитә, исән сау кайта. 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Җиңү көне килгәннәрен, җиңү килгәч ничек итеп алар клубларда бәйрәмнәр ясап, биеп, җырлап бер бәйрәм булды инде ул дип әйтәдер инде ул. Җиңү хөрмәтенә концертлар куеп, ул бик җиңел булган безнең әни вакытта зав клуб булды микән соң инде ул. Байлар сабасында яшәүче Флора апа Сөнгатовага сугыш башланганда 10 яшь була. Шуңа ул вакытлар аның хәтерендә тирән эз калдырган. Әтисе сугыш кырында ятып кала, тормыш иптәше Хәким абыйга туган якларын күрү насыйп була. 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүген Флора апа улы Рафис гаиләсе тәрбиясендә гомер кичерә. Җиңү килгән көн безгә бәйрәм булды ул. Аллага шөкер. Урасы кирдек, ул безгә бик зур бәйрәм булды җиңү булган көн. Җиллар тыныч булсын, бәләкәй генә урамда бер солдат кайтса, әти көтә дип кайта дип көттек. Әле хәтта кичкенә бала бит. Әти кайта, безнең әти түгелме дип каршына җигерәдерик. Шәмәрдән юлы моннан таш юлы, шунда үргә хәтле менәдерик. Әти бер солдат күрсәк. Хәзерге шикелле машиналар, транспорт юк, җәяү кайталар, җәяү йөриләр. Барса да. Сугыш чорында ачлыгында күрдек, юклыгында күрдек. Ширк бәрәңге ашадык, үлән ашадык, Аллага шөкер, шулар безне яшәтте. Ширк бәрәңгеләр Аллага шөкер. Аннары бабай әтинең әтисе бик әйбәт карты, алар бик ярдәм иттеләр. Ашка үлмәдек, Аллага шөкер. Алар бабай бик ярдәм итте, әби белә бабай. Бер чор кешеләрен әнә шулай уртак язмышлар берләштерә. Аларның үткән тормыш юлы исә яшь буынга зур үрнәк. Бу категория кешеләр безнең иптәшләре сугышта үлеп калган, шулай ук сугыш вакытында хезмәт куйган иптәшләргә Саба буенча алар бөтенесе 14 кеше. Безнең списокта менә без инде хәзер 3-4-дә булдык. Аларның елдан ел кими баралар. Безнең ветераннарыбыз менә үткән елга 20-нче елда гына дагын 83 кеше район буенча безнең арабыздан китеп бардылар. Менә алар хәзер калып баралар. Хәтерем ялгышмаса 250 кеше бөтен район буенча. Өлкән буынның безгә бүгенге матур тормыш бүләк итүләре мәңге онытылмас һәм без моның өчен аларга зур рәхмәтле.
Дауам итәбез. Бейік Ватан сугышы ветераннарына Ленинград блокадасында булучыларга да республика җитәкчелеге махсус пакет күчтәнәчләр әзерләде. Безнең районыбызда аларны 5 кеше кабул итеп алды. Бу хакта тулырак Әлфия Мөбәрәкова сюжетында. Ринат Абый Исхаков лесхоздагы картлар һәм инвалидлар йортында яши. Бу көннәрдә аның яныннан кеше өзелми. Ул безнең республикада Ленинград блокадасында булган бердән-бер исән кеше. Җиңү бәйрәме уңаеннан Татарстан Республикасы президенты әзерләгән күчтәнәч бүләкләрне китерәләр аңа. Республика президенты Рөстәм Нурвали улы Миннеханов исеменнән сезгә махсус бүләкләр билгеләнде. Менә аны сезгә тапшырып китәбез. Яме, чын күңелдән бик зур рәхмәт сезгә. Сез инде сугыш чорында билгеле блокада Ленинград шәһәрендә яшәгән кеше, яшүсмер буларак, шуңа күрә бөтен авырлыкны, кыенлыкны күргәнсез үз вакытында. Аннан соң инде зур хезмәт башкаргансыз безнең тылда, заводлар күтәргәндә, фабрикалар күтәргәндә. Аның өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз, авырмагыз. Менә безнең картлар йортында сез бүгенге көндә гомер итәсез. Республикада сез бердән-бер генә шушы категорияга ия булган кеше. Бүләкләр бик зур рәхмәт, благодарен абсолютно в этом отношении за то, что они так внимательно относятся ко мне с уважением, и я к ним с удовольствием, с уважением отношусь, чтобы я очень рад тому, что вот я нахожусь в таком, добром, среди добрых людей, которые всегда думают обо мне и таким образом стараются, чтобы мне было как-то, достойно, здесь чувствовал себя. Менә тагын бер зур сөенеч. Шушы көнне Ринат абый янына Татарстан Республикасы кеше нефть компаниясы вәкиле Елена Романова килеп керде һәм бүләкләр тапшырды. Генеральный директор нашего общества Шамиф Тимур Айратович поздравляет всех ветеранов, участников Великой Отечественной войны с наступающим 9 мая по всей Республике Татарстан. Безнең алдагы юлыбыз Килдебәккә таба. Исән сау булган сугыш ветераныбыз Муллагаян абый Муллахмәтов яшыянда. Шушы көннәрдә 95 яшын тутыручы Муллагаян абый без килә дигәч залга ук чыгып утырган. Сүзгә үзе әллә ни кушылмаса да, янына килүчеләргә ихлас рәхмәтле ветеран. Ул бүген кызы Ракия Курбанова тәрбиясендә яши. Безнең әтиебез бик тырыш булды. Гомер буе урманда эшләде. 45 елның январында ул сугышка киткән. Армияда сугышта шул 5 елдан соң кайткан. 5 елдан соң кайтканнан соң инде Лиспаранхузга эшкә кирип, пенсиягә чыкканчы Лиспаранхузда эшләде. Әни белән алар 4 бала тәрбияләп үстерделәр. Ишебез исән бүген көндә, әнебез инде бу дөньяда юк. Урыны җәннәттә булсын. Әтиебез бик тырыш, бик әйбәт, бик акыллы. Әле бүгенге көндә үзен үзе йөртә, Аллага шөкер. Тышка үзе чыга. Мунчага җитәкләп алып керәбез. Бәләкәй улым Румил җуындыра. Ул җитәкләп алып чыга. Хәзер миңа гына ышанмый инде, ягылудан бик курка. Йөрми алай. Утырып тора, өстәл янында ашарына бар, өйләре җылы, Аллага шөкер, ашарларга ризыклар күп. Сәламәтлек әле бүгенге көндә яшенә күрә, Аллага шөкер, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Бәйрәм бүләкләрен ул көнне иске икшермәдән сугыш ветераннары Камил абый Якупов, Нурислам абый Фархуллин, төбәктән Хаҗи Әхмәт абый Әлмиевларда кабул итеп алды. Иртәгә 1 май көнне Хаҗи Әхмәт абый Әлмиевның туган көне. Аңа 101 яшь тула. Без аны чын күңелдән котлыйбыз. Яз тулы кешендә, тулы куәтендә, бар җирдә тәртип, чисталык, өмәләрдән соң һәр тараф ялт итеп калды. Турган, йөргән җирләребез генә түгел, зиратлар да чиста, каралган булырга тиеш. Узган елларда һәр җирлектә дә мәңгелек йортларда өмәләр узды. Безнең алдагы хәбәребез Саба зиратларында булган өмәләрдән әзерләнде. Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен бел дигән гыйбарәнең асылын берәүгә дә аңлатасы юк. Исән чакта ничек матур яшәсәк, теге дөньяда да шулай кирәк. Зиратлардагы өмәләр турында башкача шәрехләп булмый. Бүген менә районыбызның якты күңелле кешеләре, алар төрле оешмаларда хезмәт куючылар бердәм җыелып өмәгә килделәр. Кулларындагы тырмалар туктамый эшләп тора. Эшлисе җирлек зур. Чистарту 40 киң. Зиратның мәйданы 2 гектардан артып китә. Бу безнең Сабаның иң зур зираты инде.
Soba түзілгеннен бері ел сайын біз ана шулай жиыштыраға жиылабыз енді. Яз бір пішәнін шабарған итерге мына білген қабірлер, мына мұнда тұра Ушасов Николаевич бик әйбәт оқытушие. Нашын білген қабірлерін особенно айырым нетіп систарақ тұтарға тырышап енді. Мына оқытушие Ушасовның мұнда сабала қадыр оны қорарда екістірейді. Bir қызы анай неде Нижникамскеда яшып, анысы да орта қайтып нетіп үйрей алмай. Шулай тіріп бұлышабыз енді айырым кішісіз қабірлеріні, қариларын систартып, сүлерін нетіп. Рахмат, ауыл сауытына, ауыл сауыт шулай тіріп үйіштіра енді. Бұл Сабаның бұрынғы зираты. Мұнда 1700 жылғы қабірліклер бар. Оларда жерләнушілер бұрынғы Сабаны түзушілер, оңа негіз солушылар. Біздің тарих та шушыннан башлана һәм шушында соқлана. Соңғы елларда биредә зур кылачлы чистарту эшләре алып барылды. Улпат агачлар кесилде, коймалар җыеп алынып, тире яшеллек белән корылды. Туялар матур гына тернәкләнеп, изге урынга үзгә бер ям биреп торалар хәзер. Сабаның зиратларын карап торучы Рәшит Минапов бүгенге өмәгә килүчеләр янында кайнашып, аларга ярдәмләшеп йөри. Нәрсәгә нәрсәсәк тә без монда утты яндырырга тырышабыз. Чүпләрне чөнки кабер өстеннән таптап, техника белән йөреп булмай. Шуның өчен без аларны урындау юк итәргә тырышабыз. Урман булган вакытта монда ул бик куркыныч ие. Менә. Шуның өчен Саба шәһәр җирлеге хакимият башлыгы килешеп, мондагы агачларның бөтенесен далдылар. Чистарып калды. Кеше хәзер үзе дә аңлады. Күркәм, матур, кырыйлары үзегез күреп торасыз, әймә курган тире стена белән әйләндереп алган, агач утырттылар менә. Матур булып, бар нәрсәне дә саклап, әймә үзебез карап торабыз менә. Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хасанов үзе дә урында булып, бердәм өмәшчеләргә кушылып эшләде. Халыкның эш көнендә шулай күмәк җыелып килүләренә рәхмәтләрен әйтте. Халыкка рәхмәт, шулай итеп ишкан үстә килеп, шушы ябык зиратыбызны чистартуда булышканнары өчен. Сабаның Тимышык авылына таба юл юнәлешендәге 2 номерлы зират өмәсенә аграр күллият студентлары чыкты. Егетләр җирләрне тырмалап чистартты, кырган, кирәкмәгән агачларны чабып, биләмәне рәткә китерде. Каберлек өсләре дә игътибарсыз калмады. Изге эш башкарып ятабыз. Монда күп туганнар килмәгән кешеләрнең дә эшләрен башкарабыз. Шул изгелек эшләр эшлибез. Ураза вакытында, тем более безгә савап була. Бу зират 1977 елдан ачык. Бүгенгә биредә 1002 каберлек бар. Шул исәптән Бөек Ватан сугышында катнашкан 101 ветераныбыз да нәкъ менә биредә җирләнгән. Җирлек башлыгы Расих Хасанов батыр якташларыбыз каберләрен карап торуны үз контролендә тота. Безнең инде белгәнегезчә 5 зират бар территориядә, һәрберсен чиста пөхтә тотарга кирәк. Шунлыктан инде без шушындый зиратта үткәрергә булдык. Күргәнегезчә инде монда 1000дән артык каберлек. 1000дән артык каберлектә һәрберсенә инде безнең үткән ел менә халыктан җыелган үзара салым акчасына инде күргәнегезчә нумерациялар куелып чыгылды. Хәзер инде без моның план нигезендә компьютерга кертеп, бу алдагы елларда нумерациядә нәрсәгә кирәк ул? Алдагы елларда бит инде кеше гомере кисәктән генә өзелергә может, кемнең кайсы каберлектә ятканын бер Ходай гына белә. Шунлыктан туган тумашалары, оныклары, балалары каберлекләрен югалтмас өчен инде без шушындый нумерацияларга куеп, хәзер аларны компьютерга кертәбез. Компьютердан соңнаннары рәтәралары билгеле, бөтенесе билгеле. Читтән килгән кешеләр инде шушы кайсы минем туган кайсы нидә ята икән дип алар инде шушыны сорап беләчәкләр. Каберлекләрне бердәм системага көйләгән бу номерлар хәзер чардуганнарга ныгытып беркетелгән. Бер генә гызыр, кешеләр чардуганнарны яңартканда шул номерларны да кире урынына куярга тиеш. Югыйсә тәртипкә салынган эш, мәгълүмат юкка чыгачак. Чисталык операциясе бара бөтен җирдә дә. Менә шуның өчен чисталык операциясында безнең дә әйме чын күңелдән әйме зиратларыбыз һәм дә ки үзебезнең тора торган йорт тирәлебез әйме чиста булса үзебез өчен күңелле. Ну безнең һәр нәрсәгә дә безнең азрак кешедә битарафлык дигән нәрсә бар.
Менә шушында үмә уйыштырсаң, 10 меңнән артык безнең Саба халкы бүгенге секендә 10 меңнән артык әйтү генә ансат. Шушында 50-60 кеше җыеп булмый өмәгә. Кешеләргә әйтсәм, мин үземнекен чистарттым, менә битараф. Бу бит сезнең әйме шушында туганнарыгыз ята. Шушында сезнең әйме кем әйтмешли энеләрегез, сеңелләрегез, абыйларыгыз, апаларыгыз, әтиләрегез, әбиләрегез. Һәм дә онытмагыз, үзебез дә шушында киләбез. Менә сез шушыны онытмагыз. Һәр сүздә хаклык, һәр сүздә дөрестлек бар. Җитәкчеләрнең эш кушуын приказ итеп кабул итмичә, күңел чакыру итеп кабул итсәк, кылган гамәлләребез савап дәфтәрләрен бизәр иде. Өмәләр җәйге сезонда да булачак. Ул вакытта инде үскән пешәннәрне чабу эшләре көтелә. Мондый эшләрдә күмәк көч бик кирәк. Бу көннәрдә минем шәҗәрәм район конкурсына нәтиҗә ясалды. Быел конкурста катнашучылар саны алдагы елларга караганда шактый артык иде. Башкарылган эшләрне мәртәбәле жюри карап үз бәясен бирде. Борынгы заманнардан ук татар халкында ата-баба нәселен, 7 буынны белү изге бурыч булып саналган. Мөселман булган һәр кеше үзенең әти-әнисе ягыннан булган 7 буын бабалары рухына дуга укырга тиеш була. Шуңа күрә дә ил агалары аксакаллар үзләренең нәсел агачын төзегәндә үз руларының кабатланмас тарихын язып барганнар, шәҗәрәсен төзегәннәр, киләчәк буынга яткәр истәлек калдырганнар. Районыбыз җирлегендә шөкер бу эш киң масштабта старт ала диясе килә. Безнең беренче елны 13 кенә эш килгәне барлыгы, икенче елны 28 эш булды, ә менә быел инде 39 эш карадык. Катнашучылар елдан-ел күбәя. Минем нәсел агачым дигән махсус сайт булдырып, шәҗәрә төзүне башкаларга төшендерү өчен җан атып йөрүче Наил Муртазин һәр кем үз тамырын белергә тиеш ди. Менә безнең районда шушы шәрәҗәләр ясаган кешеләргә игътибар барып чыккач, конечно, күңелгә җылы керә. Чөнки үзенең тамырларын, үзенең әби-бабаларын искә туткан кешеләргә аларның киләчәктә өметләре бар дип әйтергә була. Менә сез үзегез дә тормышыгызда үз шәҗәрәгезне булдырып, сайт булдырган кеше. Менә ул инициатива ничек туды сездә? Кем белгән аны, шул башка килде дә инде. Кешегә обычно тормышы барган сайын күбрәк уйланасың, күбрәк әби-бабалардан да ничек тамырларны эзләргә, бөтенесен шул искә килә дә инде. Мен шул башта материалны җитем да, насын шундай фикер туды. Бу бүтән кешеләргә дигән шундай мөмкинлек тудырга, шул сайт ясап, шул сайтта бүтән кеше үзенең тапкан материалларын топлап, автоматически анда шәҗәрә чыга, китап та ясарга була. Конкурска дип ясаган эшләр арасында һәрберсе зур игътибарга лаек иде. Аларны жюри әгъзалары игътибар белән карадылар. Саба гимназиясыннан Азалина Гасимова, Зарина Кашапова, Дина Сиражетдинова, Азалия Нуриеваларның эшләре беренче урынга лаек булды. Ә менә 9-11 сыйныф укучылары арасында конкурска эшләр бирүче булмаган. Моны инде алдагы имтиханнарга әзерлек белән аңлаттылар. Соба аграр көлиятеннән, тумышы белән Балташ районыннан булган Радик Шакировның эше игътибарга лаек булды. Жюри әгъзалары белән без сөйләштек, нинди эшләрне республика этабына җибәрергә, һәрбер группада урыннар билгеләнде. Әйтергә кирәк, безнең эшләр 4 группада кабул ителде. Бу башлангыч класс балалары, 5-8 класс балалары, шулай ук өлкән класс балалары һәм 18 яшьтән югарырак студентлар һәм өлкән яшьтәге безнең кешеләребез дә шулай ук бу конкурста катнаша ала иде. Гадәттәгечә безнең башлангыч класс балалары бик актив катнашканнар, 27
әйтергә кирәк, бик сыйфатлы монда эш килде безнең. Менә сез күрсәтерсез дә дип уйлыйм бу эшләрне. Берсен алып, берсен куярлык түгел. Инде әти-әниләр дә зур хезмәт куйганнар, балаларның да куллары тигәне бөтенесе күренә. Зур хезмәт, шулай ук тирәнгә төшкәннәре бар. Анда без күрәбез 15-нче, 16-нче, 17-нче гасырларны да. Шуңа күрә зур хезмәт куелган. Бу сәләт ягыннан да, кул эше ягыннан да, индидер аналитика ягыннан да барлык катнашучы әти-әниләргә, балаларга барсына да без инде зур рәхмәтлебез. Инде үзебезнең караштан иң көчле эшләребезне шушылай итеп сайлап, урыннарына билгеләп, Казан шәһәренә республика этабына җибәрергә дип карар кылдык. Шулай итеп, иң яхшы эшләр район этабыннан узып, республика комиссиясе каравына китте. Алар арасында җиңүчеләр булачагына шигебез юк. 50 ел гомернең 30-ы балалар тәрбияләүгә багышланган Югары Симет авылында яшәүче Гөлнәзирә Нигъматова бүгенге көндә иң бәхетле тәрбиячеләрнең берсе. Авылда аны яраталар һәм хөрмәт итәләр. Аның 50 еллык юбилее уңайыннан уздырылган портрет кичәне без дә тамаша кылдык. Ел эшләү дәверендә Гөлнәзирә ханым 200-дән артык баланы аналарча кайгыртып тәрбия биргән кеше. Хезмәтенең нәтиҗәсе бүген бар халыкның күз алдында. Уже в течение 30 лет она выпускает не одно поколение, воспитывает и обучает не одно поколение ребятишек, которые уже с багажом знаний от нее уходят в дальнейший путь, в школу. Гульназира Рахматулловна у нас, еще раз повторюсь, профессиональный, компетентный педагог. Участие в каждом конкурсе заканчивается обязательно призовым местом. В этом учебном году Гульназира Рахматулловна также участвовала в профессиональном конкурсе «Воспитатель года» в номинации «Воспитатель группы с родным языком обучения» и на муниципальном уровне заняла почетное первое место. Гөлнәзирә ханымның гомер буе хезмәт уңышлары озата бара. Ул алган грамота, яулаган җиңүләрнең саны бихисап. Аны сәхнәдә авыл җирлеге коллективы элек һәм хәзер бергә эшләгән хезмәттәшләре, коллегалары, туганнары, гаиләсе котлады. Хатын белән инде Аллага шөкер 30 ел гомер кичердек. Шуның 25 елы әти-әниләр белән яшәдек. Аллага шөкер инде Гөлнәзирә үз әти-әнисе шикелле минем әти-әниләрне кабул итеп, әниләр аны үз кызлары кебек кабул итеп, шулай бик тату яшәдек. Тормыш иптәше белән алар 2 бала тәрбияләп үстерә. Икесе дә инде хәзер гаиләле, әти-әниләрен оныклар белән сөендерәләр, ә хезмәтләрен медицина өлкәсе белән бәйләгәннәр. Безнең әни ул бик сабыр, бик мудрая дип әйтик инде. Бик тыныч халыклы, бик нежная, ул балалар белән дә эшли бит инде. Безнең белән һәр вакыт шундый йомшак мөнәсәбәттә булып, без әни белән кичкенәдән подружкалар булып үстек. Әнигез балалар бакчасында эшләгән, көнләшми идегезме садиктагы балаларга? Юк, вообще. Әни гел әйтә иде. Кызым һаман балалар карыйм да балалар карыйм. Сез үсеп җитеп, аны карап кайткач, үз балаларымны карар идем инде дип әйтә иде. Аллага шөкер, ул вакытларда килеп җитә. Бөтенебезне бер тигез күреп үстерде, садикта көнләшү булмады, бер нинди дә. Зирә генә тәрбияче булып эшләми, балаларны бик ярата. Безгә бик ныклы тәрбия биреп үстерделәр, әти белән икесе бергә. Бик зур рәхмәт аларга. Бала чакта Гөлнәзирә ханым артист, телевидение дикторы, бер сүз белән әйткәндә, иҗат кешесе булырга хыяллана. Ләкин әтисе киңәшен тотып, ул тәрбияче һөнәрен сайлый. Тик иҗатка булган мәхәббәт кенә сүрелмәй. Алар шигъри тәлгәшләргә әверелеп кәгазь битләренә күчә. Язгы тамчы шигыренә Альфред Якшыбетов ки язып, аны кичәдә тамашачыга тәкъдим итте. Иҗатка сәләт миңа әтидән бирелгән, чөнки минем әтием яшь чагында театрлар куеп йөргән. Бүгенге көндә ничә шигырегез бар сезнең? Алар бик күп.
Олар минем бер дәфтәргә тупланып бара, әйе. Санын белмим. Чарада яшьлек истәлекләре, хезмәт юлында булган күңелле хатирәләр барысы да искә алынды. Ярты гасырлык гомер шушы җирлектә сизелмәй узып та киткән. Бу кичәдән бик матур тәэсирләр алдым. Аллага шөкер, мине зурлап килгән барлык хезмәттәшләремә, барлык дусларыма, туганнарыма барчасына да зур рәхмәтләремне җиткерәм. Бик матур кичә булды. Миңа бик ошады. Сезнең күңелдәгечә булды? Әйе, нәкъ мин уйлаганча булды. Хәтта аннан да артыграк. Дөньяда һөнәрләр бик күп, әмма шулар арасында син сайлаган түгел, киресенчә үзе сине сайлаганы бар. Тәрбияче һөнәре. Бу көнгә кадәр аның яныннан үткән сабыйлар да назлы, йомшак Гөлнәзирә апаларын нәкъ үзләре сайлап алган сыман. Бар шундый һөнәр бу эштә минутлар түгел, секундлар хәл итә. Сүзебез янгын сүндерүчеләр турында. Алар иң авыр һәм җаваплы профессияны сайлап алучылар. Үз гомерләрен куркыныч астына куеп, ут астына керә, кешеләрне коткара, мал-мөлкәтләрен саклап калу өчен көрәшә. Бүген 30 апрельдә янгын сүндерүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгелиләр. Раилә Галявина шул уңайдан Саба янгын сүндерү частендә булып кайтты. Хәбәргә күз салыйк. 8-дән 2-нче сәгатьлек дежур торабыз. Шулай үзебезнең аш пышу бүлмәбез бар, Аллага шөкер. Бөтен мөмкинлекләр дә бар. Һәр каравылның үз шкафлары инде монда. Бер семья булып эшлибез. Дус булып, туганнар булып инде. Пожарлар, тәдәпләр булмасын. Бер көнгә дә кирәк түгел. Без барабыз да су сөябез дә кайтабыз, калган кешегә авыр. Газинур Хабибуллин әлеге мизгелләрдә өендә үз өстәле артында түгел. Ул эштә, постта. Аның бүген дежур сменасы. Тәүлек буе хезмәт урынында булган хезмәттәшләр белән тамак ялгау шулай ук кичектергесез эш. Янгын сүндерүчеләрнең дежур сменасы без кергәндә төшке ашка әзерләнә иде. Шөкер, районда тынычлык, телефоннар тынып тора. Тыныч күңел белән әбәт ашасаң да була. Халык арасында бу һөнәр ияләрен аңламаучылар, гаип эзләүчеләр дә бар. Янгыннар гел булып тормый, имеш алар ял итеп кенә яталар. Распорядок дня буенча без кичке 10-нан иртәнге 6-га хәзер ял итәргә тиеш инде. Шундый рөхсәт бар безнең. Ял итмичә булмый, аякларны булса ял итәргә тиеш. Берәрсе булса, сразу торып чыгып китәргә инде. Нәкъ тә шулай, янгын турында хәбәр алынуга Илдар абый үзе руль артына утырып, бөтен дежур составны менә шушы махсус янгын сүндерү КАМАЗы белән фаҗига урынына ашыган. Ут афәтендә барысында секундлар хәл итә. Янгын сүндерүчеләр 1 минутта киенергә, ә машина Саба эшендә булса 10 минутта, авылларга 20 минутта барып җитәргә тиеш. 23 ел шушы урында эшләгән Илдар Латыйпов бер янгын да икенчесенә ошамагандай. Һәр ут казасының үз фаҗигасы, югалтуы сәбәбе. Шофер да янгын урынында хезмәттә. Ул рациyaдан килгән хәбәр белән насосны кушып су бирә. Җаваплылык шоферда бик күп инде. Менә шушы машина 22 тонналы машинаны аппарага кирәк бит инде. Анда байыстар тыя барабыз инде. Суы бар инде 8 тонна, аны аппарып җиткерергә кирәк. Тиз арада әкрен генә барып булмый бит инде, кызурак барасы була. Шул ответственность бик күп инде. Саба янгын сүндерү часты белән җитәкчелек итү кебек җаваплы вазифаны Илдар Закиров алып бара. Ул 20 елдан артык шушы постта. Хезмәт тәҗрибәсе, ышанычлы коллектив белән елдан-ел камилләштереп, эшен оештырып алып бара. Мы являемся основным руководством по всему нашему району по тушению пожара. То, что те части, отдельные посты, которые на территории района имеются, это отдельные посты Кширма, Лесхоз, Шамардан, зональный поисково-спасательный отряд номер 4. Все добровольные пожарные команды, количество 18 единиц. Все в оперативном управлении находятся как бы под нашей частью. То есть в случае возникновения чрезвычайной ситуации, пожары, дорожно-транспортных происшествий, они находятся автоматически под нашим руководством. И уже по зависимости от ситуации
мы уже ими начинаем руководить. Янгын сөндіру шәсті бинасында һәр оешмадагы кебек гадәти эш режимы. Вазифасына карата һәркем җаваплы карый. Хисап, план, профилактик чаралар аларны да читләтеп үтми. Коллектив һәр иртәдә видеоконференцияга җыела. Аны Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе үткәрә. Биредә узган тәүлектә республика буенча сакланган вазгыять бәян ителә. Җомга көнне исә атна дәвамында булган хәлләргә нәтиҗә ясала. Бердәм дежур диспетчерлык хезмәте дә шушы часть кысаларында үз эшен алып бара. Биредә хезмәт куючылар тәүлек әйләнә кизү торып, республиканың 112 телефон хезмәтенә килгән хәбәрләрне кабул итеп, тиешле урыннарга хәл итәргә озаталар. 112-га кергән сообщенияларны отрабатываем. Кайсы организациягә керә, аларга шуларга җибәрәбез, аларны контролируем, эшләгәннәрме, юкмы. Күбрәк сообщение инде погодные явленияларга карый, инде сезонга карый. Күбрәк сообщение сыйрыбага керә инде безнең. 112 номерын җыеп, янгыннар турында да хәбәр итәләр. Аның дөрестлеге раслангач, экипаж урынга ашыга. Янгыннарны булдырмый калу буенча профилактик чаралар алып баруга да часть зур әһәмият бирә. Бу максаттан киң кулачлы эшләп, проектлар гамәлгә ашырыла. Без инде быел 2021 елга чыккач 9 янгын очрагы теркәлде. Буларның инде сәбәпләренә килгәндә икесе мичләрнең төзеп булмавы белән инде тиешенчә якканда карап тормау аркасында дип әйтәбез инде. Шулай ук 5 янгын очрагы безнең электр белән бәйле. Электр шибакларын төзеп булмау һәм тиешлечә аны эксплуатацияләмәү аркасында инде. Шулай ук Шәмәрдән бистәсендә безнең бер мусор контейнеры янды. Һәм инде шул Шәмәрдән белән Кырбаш арасында юл кырыенда ширәм янып алды инде. Бuna bu контейнер белән ширемнең сәбәпләрен неосторожное обращение с огнем дип әйтәбез. Димәк инде кеше үтеп баручы кеше машинада барганмы, поезддан мында төпчеген тотып атып инде, шундан янып киткән. Шулай контейнердан төпчеген ташлап китергән может инде. Шундый чираклар теркәлде. Гомумән инде безнең янгыннар чыгармау өстендә эшләү безнең эшләр инде нәрсәгә каралган? Язгы вакытта бөтен җирдә коры ширем бит инде. Шушы ширемнәрне яндырмау üstünde indi biz җидекләр белән эшләрне алып бардык инде. Саба янгын сөндерү частендә 41 кеше хезмәт куя. Бу исәпкә аерым бүлекләрдән 11 белгеч, шулай ук авыл җирлекләрендә оешкан ирекле янгын сөндерүчеләр дружиналарыннан 18 хезмәткәр килеп кушыла. Бүген 30 апрельдә алар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Дорогие ветераны, уважаемые работники пожарной охраны, поздравляю вас с профессиональным праздником Днем пожарной охраны. Этот праздник объединяет людей очень мужественной профессии, которые несут ответственность за решение важных вопросов в обеспечении надежной и верной защиты национального богатства и жизни людей от огня и стихии. Нашим ветеранам желаю крепкого здоровья, нашим работникам, которые на сегодняшний день несут службу, желаем вам всем успехов в вашем нелегком деле и сухих вам рукавов. 20-24 апрель көннәрендә Лесхоз бистәсенең Наратбыз сарайында тимер аякта фигуралашуы федерациясы кубогы һәм тимер аякта фигуралашуы буенча Татарстан Республикасы кубогының финал ярышлары булып узды. Ярышларда Татарстанның төрле районнарыннан тимер аякта яшь фигуралашучылар катнашты. Тимер аякта фигуралашу бик тә үзенчәлекле спорт төре. Берсеннән берсе сылу, бик матур спорт костюмнары кигән балалар күңелдә сыклану уята. Әлеге ярышларга Татарстан Республикасының төрле районнарыннан 9 яшьтән 16 яшькә кадәр булган 170 яшь фигуралашу осталары җыелган иде. Ярышларның ачу тантанасында Россия Федерациясе президентының Идел буе федераль округы буенча тулы вәкаләтле вәкиллек киңәшчесе Ринат Тимирҗанов, Татарстан Республикасы президенты кабул итү бүлмәсе аппараты җитәкчесе, Татарстан Республикасы фигуралашу федерациясы президенты Ирина Быстрицкая, Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закиржанов һәм башкалар катнашты. Ярышларны ачу вакытында 2022 елгы бөтен Россия махсус олимпиадасында катнашучылар Саба интернат мәктәбе укучылары Сәйдәш Кашапов, Рәсим Тимиргалиев, Ринат Кыснетдинов һәм аларның тренерлары Анна Романова бүләкләнде. Уллары кызлары өчен җанатарга әти-әниләрдә бик күп килгән иде.
барсы да борчыла, дулкынлана. Районыбызның Мишабаш авылы кызы, өметле фигурашы кызларыбызның берсе Диләрәне апасы Ландыш зата килгән иде. Диләрә кечкенәдән үк фигуралы шоу белән шөгыльләнә. Мин 5 яшьтән бу шоуга йөри башладым. Минем монда әни белән алып барганнар иде. Беренче тапкыр мин монда шуарга курка идем. Аннары шуа башлагач мин әйбәтрәк шуа башладым һәм ияләндем. Шулай мин тимер аякта шуарга өйрәндем. Минем тренерларым Анна Владимировна, Мария Альбертовна һәм Диана Викторовна. Алар мине өйрәтәләр иде сикерергә, әйләнергә, ласточка, цапилар, боковушкалар ясарга өйрәткәннәр иде. Башта егыласың, аннары торып басасың да шуып китәсең. Ландыш гаиләбез белән сеңлебез Диләрәнең уңышларына сөйнәбез. Кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышабыз. Ярышлар вакытында җан атабыз ди. Киемгә килгәндә безгә бик повезло дип әйтгәндә, русчалап әйткәндә, чөнки тренер үзе бирде Диләргә киемнәрне. Ә булай башка тияниләр Казаннан барып алалар инде. Бәяләре бик кыйбат. Диләрә менә соңгы тапкыр Кукмарага барды. Анда беренче урын яулап алып кайтты. Первые шаги дигән номинациядә. Аннары соң Мамадышка барган иде. Анда 3нче урынны яулап кайтты. Һәм инде шушында үзебездә Лисхузда үткәрелгән ярышта шулай ук беренче урын алды. Хәзер үзебездә карап торабыз инде теге бу җире барып чыкмады, бу җире бик әйбәт чыкты дип үзебездә судьялар шикелле утырабыз. Бик күңелле, бик кызык инде теге спортивный азарт барлыкка килә. Фигуралы шоуга яшьтән үк килгән балалар бик тә максатчан тырышлар. Бездә алар бар күңелләрен биреп шуалар. Фаталары өчен шын күңелдән борчылалар. Тренерлар, хөкемдарлар исә яшь фигуралы шоучыларга зур өметләр баглыйлар. Младшие разряды отсоревновались, мы их наградили. Очень хорошие дети, очень симпатичные. Это наше будущее. Если взять ваш дворец спорта, мы уже много раз здесь были. И всегда нам сюда нравится ездить, потому что здесь прекрасный лед, прекрасный у вас район. И вы знаете, вот многим спортсменам подходишь к ним, говоришь, как лед, говорят, на этом льду мне повезло. Райондашларыбыз да сөендерде. Әлим спорт мәктәбеннән Самир Галимов үз яшь категориясында 2нче урынга лайык булды. 2 көн барган ярышлар яшь фигурачыларга осталыкларын арттырырга, бер-берсе белән аралашырга да менә дигән мөмкинлек бирде. 27 апрель көнне Питрәш аренада Бердәм хоккей лигасы финалында Питрәш һәм Тимирхан командалары очрашты. Беренче матчта Тимирхан үз базында Питрәшне 6-2 исәбе белән откан иде. 27 апрельдә уен Тимирхан файдасына 6-5 исәбе белән тамамланды. Районыбызның Тимирхан хоккей командасын зур җиңүләре белән котлыйбыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Барлык телевизор караучыларны 1 май яз һәм хезмәт көне белән тәбрик итәбез. Бу бөтен кешелек дөньясы өчен элеккеге кебек үк хезмәт ияләре бәйрәме, тынычлык, үзара татулык бәйрәме булып кала. Тормышыбыз яз көне кебек якты, кояшлы, аяз күкле, нурлы булсын. Бәйрәм белән. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Сезнең тормышта бары тик яхшы, яңалыклар гына булсын.